Мен Алия. Бүгінгі ойынның катнашучылары белән танышыйк. Әсхат Хисмәтов, Галиәсгар Камал театры актеры, Татарстанның халык артисты. Миңа аның туры сүзле, әмма гадел кеше булуы билгеле. Булат Хисмәтов, Әсхат Хисмәтовның улы, музыкант. Миңа аның йөрәге гармонга мәңгегә береккән булуы билгеле. Білмеймін, дұрыс бекем бой. Музыкаға ие, гармонға ғына. Мен интернетта сезнең турында бик күп комментарийлар таптым. Комментарий үзегез турында дип уйласагыз, лайк күрсәтегез. Сезнең турында түгел дип уйласагыз, дизлайк. Һәр дөрес җавап өчен 1 балл. Беренче комментарий экранда. Субханалла, мәшалла. Хөрмәт итәбез инде. Бу һәр хәлдә минем турында түгел, әти турында. Булатка да кагыладыр дип уйлыйм. Миңа да кагыладыр. Не өчен дисәгез, мине күргәч әйтәләр, Әсхат абый, рәхмәт диләр. Аннары рәхмәт малайыгызга да бик әйбәт уйный диләр. Шуңа күрә мин менә булай әйттем, яме? Ул синең турында дип уйлыйсың. Дөрес. Менә. Шын талант. Ну, мен инде бик скромныйдыр, ләкин минем уйламыйча бу сүзләр минем турында. Син белмим дә талантлы мәте юкмы, но бу минем турында. Шулайдыр. Мен булай куярга тиешмен. Мин килешәм, шулай куй. Юк, син менә булай куярга тиеш. Юк, куймый, мин дә булай әйттем, не өчен дисәң. Минем үземә дә шулай дип әйтәләр. Булмады. Минем җаным башка. Интернетта кем күбрәк утырадыр әле? Юк, Мин дөрес җирләрдә утырмыйм ахырсы, Алия. Алия, бу мин инде кеше әйткәннән әйтәм. Мен әйтәм, кичә Салават концертына дуслар килгән ие. Билетлары булмаган, аларның 12-сендә ул кешенең туган көне. Билет юк, Әсхат абый, зинһар кирт әле ди. Хәзер мин моны кертергә килдем. Ау, ничектер билетта тапкан. Ярар менә шул. Шуннан чыктым, ярам әйтәм, сез карагыз, мин карадым уже беренче көнне. Кайтам мин дип жолда туктаттылар. Ташкенттан булып чыктылар, дейме? Ага. Чыктылар, кайтканнар Балташ ягына. Менә шуны туктап бер күп булса инде 15 минут, әз булса 10 минут. Ай Әсхат абый дип, без бүтән Үзбәкстанда булган хәлләрне сөйләшеп, сез бит чын талант дип менә шунда әйттеләр. Шуңа күрә мин үземә дә әйттем. Булатка да әйтәм инде, ни өчен дисәң, әйтәм, халык әйтә, ай малайыгыз рәхмәт, шул кадәр әйбәт уйный ди. Дәвам итәбез. Чираттагы комментарий. Күзләр тимәсен бик матур дигән. Бу синең турында да, Бу синең турыдадыр, минең турыда түгелдер инде. да, шулай дисеңме? Әйтеп торамый Булат ди. Минем уйлавымча бу әти турында нишләптер. Мин дә шулай дип уйлыйм. Ни өчен дисәң, мин бакчада үзем үстерәм чәчәкләрне. Так. Башка әйберләрен, кыяр, помидорлар. Но мин ярдәм итәм инде. Кыяр, помидор, суган чөгендер, сарымсакларны. Хатын эшли, чәчәкләр минем истә. Мин ромашкаларны да яратам. Минем үземнең розаларым бар. Махсус гладиолуслар үстерәм мин менә. Балаларым 1-нче класска барганда, мин 1 сентябрьгә, 1 сентябрьдә барганда, алар ярты метрлы гладиолус тутып баралар, үзләре озынлыкта. Бу тапшыруны хәзер бакчачылар да карарга. Дәвам итәбез. Чираттагы комментарий. Син бик тирән хисле кеше. Бу җырга башка өстәрлек әйбер калдырмагансың кебек. Һичшиксез әти турында бу. Мин менә булай куям. Ну, ярар, минем чабук. Син нәрсә өсти алырсың икән тагы? Бу җырга ди, менә кайбер җырларны яраталар, мин алай талашып йөргәнем юк. Әйтик, минем үз җырым дип әйтә алам мин. Акҗаның Бибисараны, ни өчен дисәгез, аны мин Барда районыннан. Мин түгел инде, без гастрольгә баргач, Сәүбән Чуганаев язып берди, шуннан алып кайттык, аның алдында җырлап, Казанга мин алып кайттым, аның иң беренче.
нәрсе? Җыр темасы башлангач, сездән берәр җыр ишетә алабызмы? Ой, аның нәрсәсе бар. Обязательно күпме кирәк, ничә куплет. Кайтсам әгәр авылыма, чыксам әгәр болыннарга, әремисе, әремтәме, элек йөргән урыннарда. Тыныгы бирми әремнәрнең, әле исе, әле тәме, мине генәрне тәме, әремисе, әремтәме. Тыныгы бирми әремнәрнең, әле исе, әле тәме, әллә инде мин үземдә, шул әремнәр хәлендәме, әллә инде мин үземдә, шул әремнәр хәлендәме. Так, бик матур уйныйсыз. Рәхмәт. Бу безнең икебезгә дә калалар инде. Булат Багармында бик матур уйный. Мине бик матур уйныйсың, Әсхат абый. Сәхнәдә дип әйтәләр шуңа күрә. Әйдә икебез дә булай итик әле, әйе. Анда Әсхат белән Булат чыкмас. Ризамы? Риза. Дөрес җавап экранда. Әйтеп Булат дидем бей. Дәвам итәбез. Бик матур булган, кстати. Нәрсә булырга может, кстати, бик матур булган. Бәлки синең гармун турында әйтәләрдер бу. Юк. Мин гармуннарны әллә ни чыгармын хәзер. Шуңа күрә... Әйдә, тагын икебез турында булсын. Җавап экранда. Әйтәм бит Булат ди. Бик ошады, рәхмәт. Моңлы иттереп башкардыгыз, тазалык, иҗади уңышлар. Бу әти турында, һичшиксез. Шуңа күрә мин менә булай куям. Күренеп тора. Минем турда бик күп булды. Дисеңме? Әйе, шуңа күрә соңгысы синең турда Әйдә, булыр. минем турда булсын ди. Ярар. Ну, только Булат турындадыр дип уйлыйм. Дөрес җавап экранда. Әсхат һәм Булат турында. Беренче турдан соң исәп. Әсхат 5 балл, Булат 5 балл. Сезгә шәүлә артында яшерелгән шәхесләрне танырга кирәк. Бер дөрес җавап 2 балл. Миннән окей, Алия, кем бу дип сорасагыз, ярдәм итәм. Ләкин җавабыгыз өчен 1 балл гына бирәм. Беренче шәүлә Әсхат Хисмәтов өчен. Давай, әйдә, карыйк нәрсә күрсәтәс. Нинди бала икән бу? Окей, Алия. Окей, Алия, подсказка бир әле. Үзе кечкенә, аталанты зур булган искиткеч актриса. Әсәл, Әни, Диләфрүз һәм башкалар. Найла Погоряевадыр бәлки. Һәм җавап экранда. Дәвам итик. Чираттагы шәүлә Булат Хисмәтов өчен. Мәзәк икән. Монда гомумән танымаслык. Окей, Алия, ярдәм кирәк. Актриса гына түгел, мөгаллимә дә. Мин музыкантларны яхшырак беләм бит, Алия. Моның сесләре ниләре тузган, конечно, бигрәк ни куйганнар. О, хатын-кыз бит инде, әйме? Хатын-кыз, Әйе, хатын-кыз мөгаллимә инде. дигәч, хатын-кыз була инде. Әйе, актриса гына түгел ди. Бигрәк авыр. Хәзер тагын ярдәм сорасам, тагын 1 балл аласыз, димме? Шуңа күрә ярдәм итмим. Яры, Миләүшә Шәйхетдинова. Җавабыгызны кабул иттем. Дөрес җавап экранда. Бу әйе. Не, икән, башка театр дип әйткән инде. Әйттем бит. Ну, мин шулардырның берсе дип, Миләүшәдер дип уйлаган идем. Уеныбызны дәвам итик. Чират Әсхәттә. Бу яшьләрдән мин теге ламат ситеп тормыйм, Илнур Закиров булырга тиеш бу. Ярар, җавапны кабул иттем. Рөстәм. Яшьләрдән. Но Без бу конкурсны шәчләре бу якта булгач, Рөстәм Закиров. Әти алар бу кешеләрнең күзләренә ничек карар? Нәҗә карый, түй шәүләдән алар теге аларны нидән таный алмыйм бит инде. Так. Аны күзлеге бар түгелме? Бу или колагы шулай. Колагы. Не жалтырап торам, тишеге бар микән колагында? Окей, Алия, ярдәмем кирәк.
Мөхаҗир язучы. Мөхаҗир язучы димәк, ул чит илгә киткән безнең язучыбыз. Әйдә, булыш. Ну, чит илгә киткән жазушы Гаяз Исхакый булырга может. Жазушы шул Гаяз Исхакый булса гына белмим. Ярый, Гаяз Исхакый. Ярый, шулай булсын. Вот. Бу кем? Гаяз Исхакый. Шул. Әйттем бит, Гаяз Исхакый дип. Мен сиңа айттым аны. Аны кисеп калдырып бирәткән генә калдыралар. Әти, бу сиңа ниндидер ханым бу. Ай, Алия, ярдәм бит сразу. Татарның кадерле улы, бийек татар җырчысы, драматик тенор. Хайдар Бегишев. Точно. Җавабыгызны кабул иттем. Дөрес җавап экранда. Точно. Потому что Неdir хватает көдрәләре, ниләре шаган Хатын кыз. инде. Мин сразу әйтә алам, но әйдә, син менә кем дип уйлыйсың? Мин, әйе. Мин характер фотосы менә төшкән бит. Әйдә, уйлап кара инде. Мен уйлап тормыйм, мен буны Бу безнең Филис Кахиров. Һәм җавап экранда. Бу белгән була. Белдем. Икенче турдан соң исәп. Әсхәт 2 балл, Булат 3 балл. Каршыгызда сораулар. Алар 3 төрле категориягә бүленгән. Серле сораулар өчен сез 3 балл, иҗат турындагы сораулар өчен 2 балл, фәлсәфә турындагы сораулар өчен 1 балл ала аласыз. Бу юлы уенны Булат башлый. Мин иҗат турында алыр идем сорауны. Артист кеше эшендә нинди хаталарны җибәрмәскә тиеш. Минем уйлавымча, артист үз өстендә эшләүне бер кайчанда туктатырга тиеш түгел дип уйлыйм мин. Менә кайбер артистлар ул инде күбесенчә күбрәк яшь буынга хас, алар ниндидер биеклеккә җитә һәм әзрәк бурынын чия, күккә чия башлыйлар. Әти мине бик нык шулай тоткан иде теге. Бурның нитмә, масайма дип. Мин шуңа күрә теге үз артыннан карарга тырышкан идем. Җавабыгыз өчен рәхмәт. Әсхәт, Хәерле булсын. Эшлегә биреп кара. Нинди бу серле сорау булсын инде. Мисофония нәрсә Аның ул? нәрсә икән дә белмим мен үскәне. белеп карагыз инде. Мен үскәндә мисофония нәрсә булырга может. Улып, ярдәм итәм. Ул син бит укыган кеше. Окей, Алия, мисофония нәрсә ул? Сез җавап бирергә тиеш. Кешеләр белән аралашканда, табигать белән аралашканда, су куенганда, башка җиргә барганда, менә шушыны анда инде ни дип аңлыйм мин менә. Табигать күренешен караганда, менә шушыны хозурлануны мисофония дип аңлыйм үземчә. Ихтибар, дөрес җавап. Яныңда ашап утырган кешенең чыгарган тавышлары ачуыңны чыгарган мәл. Анда нинди Юк, чавкать менә мәсәлән. Чавкать итсә, инде нәрсә. Ул мисофония дип атала икән. Мин шулай дип аңладым. Ай рәхмәт. Мин дә кызык өчен эшлене алып карыйм әле. Алып карыйк. Петрикор ул Хәзер, Петрикор ул Петр патшаның Юк инде андай бер түгел. нишләп? Петр тамыры Тамыры Петр. И суффикс кор окончание була. Бакча күршесе Петяның бакчаны карамауы. Енді сезон башланғаннан жылға 3 тапкыр келді, бақшасын шөп басты. Мә, күрегін қодап қойғаны, шул күрекке, нарушын не придумай, шул күрекке қылмақ өсіп шықты, уже қылмақлары бар. Қылмақ қодап қойған күрекке жерден міне қылмақ өсіп шықты да, шунаның қылмақлары бар, оңышы күректе. Бәлки ул Петрикордыр. Білмейм, рәхмәт. Бу яңгырдан соңгы ис. Яңгыр узганнан соң
Кеше сизә торган ис. Ол сап хава инде. Айда бер ике баллыгы нәрсә булады? Тәнқид ничек тә булса шикләнергә тиешме? Шикләнергә тиеш түгел. Тәнқид ул кешене үсәргә ярдәм итә, кешегә үсәргә ярдәм итә. Әйтик, менә мин спектакль уйнап чыктым ди Зәңгәршәлдә. Анда ишан уйныйм инде бүгенге көндә мин. Уйнап чыктым ди. Мине тәнқидләрендә Әсхат абый былай түгел, Әсхат абый тегеләй түгел ди. Сен әйтәсең, я художник, я так. Юк, мин алай әйтергә Хокуклы түгел. Хокуклы түгел. Ярар, мин сезнең тәнқидегезне кабул итәм. Алга таба мин сезнең тәнқидтән чыгып, эш итәрмен дип әйтәм. Менә шулай. Ярар. Әйдә, ал нәрсә булса. Мин дә 2 баллны алам инде. Менә бу шәхескә охшарга теләр идем дип уйлаганыгыз булдымы? Тулысынча шәхес, конкрет шәхескә охшарга теләгем юк иде, ләкин аларның кайбер сыйфатларын үземә алырга теләр идем менә. Әти син. Мин икене алам, кирәк ни эшлисе. Әйдә берне алып кара әле, нинди сорау икән анда әти. Юк, ладно, икене алыйм да аннан соң бергә күчәр. Сәхнәдә каушаган чакта нинди сулар кулланасыз? Сәхнәдә каушау була. Менә мин аны һич тә онытмыйм. Калык юк, хәзер. Миңли Камал дигән спектакльдә уйнаганда бөтенләй сүзләрем онытылды, әйме? Мин җиңел генә залда кешеләр ишетелмәсен өчен үземнең партнерыма Дания апа сүзләремне оныттым дип каушап калдым, әйме? Менә шунда Дания апа миңа ярдәм итте. Аннан соң Иң кызыгы, нинди шарт булды менә син менә шул каушауга китергән? Мәсәлән, бәлки син берәр андый сорау юк. ансы аңлашылды юк. Ана үзеңә генә әйтермен. Хәзер аннан соң без не уздырабыз инде, кызларны котлыйбыз 8 мартта, әйме? Концерт оештырабыз инде. Капустник, әйе. Мине теге панталонныларды иттереп, киендиреп чыгардылар да, я маленький принцесса дип җырларга тиешмен, әйме? Искәндәр Хәйруллин тегендә менә сезнең экран, без экранга карап торабыз, Искәндәр Хәйруллин шунда утырган. Мин жүгереп чыктым да bir сүздә, битти сүзләр. Искәндәргә менә былай башымны селкидем дә, Искәндәр, я маленький, сүз авызы белән, я маленький. Мин киттем җырлап. Менә шулай. Алия аннан тагы былай әйтергә кирәк. Менә 86 елда без яңа бинага күчтек, әйме? Мин беренче тапкыр Булатны уйнадым. Ай сәхнәгә чыгарга торам. Наил абый Аюпов, Наил Галимович жаннан узып бара. Сиңа ди уңышлар ди. Мин калтырыйм прямо. Бу менин колдан тутты да. Сен нәрсә Әсхат ди? Бисмиллахны әйт тә чыгып кит, бер нәрсә булмас ди менә. Наил абый сүзе бу. Ярый, мин теге менә тагын бер тапкыр Фортунаны куйрыгыннан тартып карыйм. Эшлене. Тартып карыйк. Тартып карыйк. Бу иң сорау. Силегез. Татар моңы идеме, ниндидер менә зур концерт. Без оркестр белән чыгыш ясыйбыз. Бу бер 10 ел элек булгандыр бу хәл. Без утырабыз инде һәм баяннар нишләптер арттан тора иде. Алда кыллы уен кораллары безнең оркестрда. Безне ничектер шундый компакт рәвештә урнаштырдылар да, без берничә рәт. Һәм безнең алда бер гитарист егет утыра иде. Ул бик специфичный егет. Һәм бу мескенкәем бер урындыктан төшеп китте. Без көлә башладык. Мин көләм. Күрше егетләр көлә, Наил, Рөстәм, монда бас гитарчы көлә, безгә уйнарга кирәк. Безнең истерика. Менә шундый көлкеле бер хәл бар иде. Чираттагы сорауны сайлагыз. Эшлене бер, әйдә. Аилә тормышыннан иң көлкеле хәл. Шамалап сөйлә. Эй, Алла. Кара, мана үзең нәрсә сөйләсәң буламы? Әйдә сөйлә инде.
алай қызық болмай. Болай бит инде. Сіз бит мына кішіге не айтасыз? Әйдә сөйлә, борчылма. Ғаилә тұрмышынан әлегел ауылда мындай керағаз біле ашарға пішіреміз, ей ме? Керағазын тезірек ашсаң, тезірек қайнасын деймін, айтсаң. Құрымлыю. Ара керағазда пішірмеймін, қазанда пішірем дейді. Бізде енді сіздің татар халқы шөміш дейді, біз мешәрлер достаған дейбіз. Екі достаған, ол литр жарымны шында екі достаған. Сол саласың да зор қазанға, ұшақ астына жағасың да жұмырқа шолпасы пішіресің. Ол биік кес пішә тұрған, 15 минутта пішіға тұрған тәмлі ризық. Тәмлі бұла. Мәне шөні пішіргенмін мен. Ол тұзсыз болған. Мәне шыр тұзы yok бір қыранда. Аның үшін салдырға керек жақшығына. Бір қашық тұз, андан соң болғаттасың. Әне қайтты да нәрсе олым дей, бізде дей, тұз біткен мәлі дей. Міне сен күлкі, жарай ма? Біздің ойыныбыз тамам. Сізнің турындағы мәғлүмат яңартылды. Ойынның жеңушісі Болат Хисмәтов. Аны сызылай деп айттым да. Мен достық жеңер деп ойлаған едім. Алла бірсе шақырыңыз. Сол болығыз енеде, қазір мен кетем шол. Тағы ұшырашырған асиплар болсын, жарай ма? Бек зор рахмет. Сау бол, Алия. Ойын үшін рахмет. Сау болыңыз.